Комсомольск урамы Кащакова авылына кергәндә үк урнашкан, анда ясалма яктырту булдырылмаган. Җирле халык узган референдумда үзара салым җыю программасы акчаларын нәкъ шушы проблемаларны чишәр өчен тотарга карар кылган. Эшне кипкән агачларны кисүдән башлаганнар. Данные деревья были посажены чуть меньше 70 лет назад. Әлеге агачлар 70 ел элек утыртылганнар. Эштән 80%ка инде кипкәннәр. Көчле җилләр искәндә 1-2 агач сына. Узган елда агачның машина өстенә төшкән очрагы да булды. Халык белән агачларны кисәргә дигән карарга килдек. Киселгәннәре урынына 180 яшь үсемтеләр утыртачаклар. Шундый ук эш авылның үзәгендә дә бара. Авыл халкы үзгәрешләрне аңлап кабул итә. Ну, конечно, вот правильно там сделали, подрезали. Тупыларны кисеп бик дөрес эшләделәр, сыналар бит. Каеннар да чирегән инде. Монда машина кую урыннары булачак дип әйттеләр. Машиналар өчен парковка бу урында табиблык амбулаториясының төзелеше тамамлангач ясалачак. Бинаны күтәрү эшләре агымдагы елның июль аенда башланган. Ну, практически центр села здесь находится. Авылның үзәгендә төзелеш бара. Монда мәктәп, авыл җирлеге бинасы, клуб, кибетләр урнашкан. Әлеге урынны өлкән авыл кешеләре белән сөйләшеп сайладык. Монда шулай ук агачларны да кисәргә кирәк иде бит. Киңәшләшеп эшләдек. Әлеге бинада терапевт, педиатр, теш табибы, лаборатория урнашачак. Җирле халык шулай ук даруханә дә сорый. Вот бы надо еще аптеку. Даруханә бик кирәк. Табибка килер идек тә, шунда ук кирәкле даруларны да алып кайтып китер идек. Шәһәргә дә һәрвакыт барып булмый бит. Население очень просит, чтобы мы разместили в данном. Халык әлеге бинада даруханә дә сорый. Авыл җирлегендә 3000-нән артык кеше яши. Сораячакбыз, сорауны игътибарсыз калдырмыйбыз. 15 сентябрьгә кадәр барлык монтаж эшләре тамамланачак. Газ һәм ут белән тәэмин итү, территорияне төзекләндерү эшләре калачак.